үзем төмәндә туган. Безнең бабаларның 20 елларында ач вакытта Татарстандан Сибирьгә килеп, шунда инде урнашканнары. Менә хәзер төмәндә эшлибез, ясыбыз экструдированный пенополистирол. Инде ул изоляционный материал. Таныш булыгыз, Казаннан 1000 чакрым ераклыкта үз предприятиесен булдырып җитештерүен җайга салган татар егете Ринат Гайсин. Төп эшен алып бару белән бергә мәчетләргә булышлык күрсәтә, ифтарлар үткәрергә ярдәм итә. Хәзер бизнесын җәелдерергә исәбе. 1000 чакрым аралыкта төрле урыннарны карыйлар, өйрәнәләр, яңа җитештерү мәйданын ачу өчен Татарстанны сайлый. Монда икътисади мөхит уңай ди. Казан белән администрациялар белән эшлибез. Алар безгә инде булыша. Уйладык, быел проектка чыгара. Шушы проектын Ринат Казанда форумда тәкъдим итте. Монда яңа уйлар белән янып йөрүчеләр, сәүдә элемтәләрен җайга салырга теләүче милләттәшләребез җыела. Мин үзем татар малай бит. Хоть Михайлов Анатолий Николаевич, Якутияда, димме, они моннан киттеләр, но мин монда бутынысын хәзер җыям, наоборот. Шулай Анатолий Михайлов Татарстанга эш башлап җибәрү нияте белән килә. Ул Якутияда яши, эшмәкәр. Үзенең дәвалау клиникасы бар, әмма бездә бөтенләй башка юнәлештә эшләмәкче. Үзләре яшәгән төбәкнең бәләкәй бер өлешен, кичкенә Якутияны Татарстанда булдырырга җыйналар. Ул якутларның гадәт йолалары белән танышу ял итү урыны булачак ди. Быелның июнендә президент Рөстәм Миңнехановның сәфәре вакытында аңа да бу фикерләрен җиткергән булалар. Безгә урын бирделәр Камский морендә, Именько җанында, шундый бик матур комплексында була туристический. Мин, менә Рамил, безнең тагын бер малай инде бар. Мәскәүдә без өчебез җыендык. Примерно 100 миллион инде бу проектка күчерәбез. Комплексны торгызганда Татарстанда җитештерелгән яктырткычлар кулланырга җыйналар, йортлар һәм мунчаны Томскидан татар эшмәкәрләре төзеп бирәчәк. Эшмәкәрләр элемтәләрне нә шулай еш кына Татарстанга килгәч ялгый да. Аның файдасы бер көнлек түгел бердән булып китми, кайчан булса да ул очрашулар зур эшләргә китеп бара. Ленинград өлкәсеннән Кыям Курмакаев мондай очрашулардан читтә калмаска тырыша. Гомумән читтә татар чараларын үткәрүдә актив ул. Үзе Зәркан бизәнү эшләнмәләре кибете шелтәре җитәкчесе, дистәләгән алтын көмеш чыгаручы заводлар белән эшли. Алтын кибетләрен ачып җибәргесем кили. Восточный тематика буенча кичкенә генә цехмы, заводмы ачарга да фикеремдә бар. Бауман урамында татар кибете. Эшлекле хезмәттәшлек бер яклыгына түгел. Эшмәкәрләр бер-берсе белән турыдан-туры сәүдә итә, Татарстан белән элемтәләр булдыра, республикадан читтә дә сәүдә итәргә тели, инвестицияләр кертү юнәлеше дә күздә тотыла. Тик булар барсы да җиңел генә бармый. Эш шунда ки безнең республикада кече һәм урта бизнес көчле, монда үз проектың белән керү өчен шактый тырышырга туры килә. Койсы күбрәк дигәндә, менә калса Татарстанның продукциясын күбрәк чыгарып сату бар һәм үзара горизонталь элемтәләрдә сату бар. Менә Татарстанга китереп сату юнәлешенә килгәндә, күрәмсең Татарстанның базары бик тыгыз һәм монда керү бик гади генә түгел. Бигрәк тә зур промышленный икътисад юнәлешендәге проектларда. Ләкин Татарстанда хәзер бик күп кенә экономик инвестицион площадкалар барлыкка эшләп килә. Менә шушы Алабуга сыман, Зеландол сыман менә без бардык бу юлы. Менә калса менә шушы җирлекләргә инвестициялар юнәлешендә хәрәкәт итәргә кирәк булачак. Уңышлардан шушы еллар эчендә татарның яңа брендлары барлыкка килә. Татар мамык шәлләре, татар атлары, татар базары. Без әле кызганычка каршы бу эшмәкәрләрнең 10-15% гына плашлый алдык, чөнки әле бүген күп юнәлештә, күп тармакта эш итүче милләттәшләребез бар. Бар бит әле безнең урман хуҗалыгының продукциясы белән эш итүчеләр, төзүчеләр, строительләр дибез. Нефтехимия өлкәсендә эш итүчеләр. Назвать четкую цифру. Никадәр проект тормышка ашырылган, нинди күләмдә продукция кертелгән дип төгәл әйтеп булмый. Кемгәдер конкрет продукт китерү кебек кыска вакытлы проектлар бар. Озакка исәпләнгәннәре яңа эш урыннары булдыру, инвестицияләр кертү белән бәйле. Соңгы мәгълүмат буенча сәүдә-икътисади хезмәттәшлектә торган эшмәкәрләр базасы 400 кешегә артты. Бүгенге көндә дә бер нинди шикләүләргә, вазгыятькә карамастан, алар туплана, берләшә һәм әлбәттә эшмәкәрлек серләренә өйрәнер өчен генә, алар ул серләрне үзләре дә бик яхшы белә. Ул серләрне өйрәнү өчен генә анда-монда килмиләр. Алар татар булган өчен, Татарстанга
тартылган өчен һәм бөтен дөнья татар конгрессының татар оешмалары белән һәрвакыт элемтәдә торган өчен биредә. Чөнки эшмәкәрлек белән бер рәттән алар үзләренең малларын шушы милләт эшенә дә сарыф итәләр. Алынган тәкъдим һәм теләкләр бу эшлекле хәрәкәт юлында әле башкарасы эшләр күп булуына ишарәли. Гөлнас Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Рөстәм Салтукеев, Адымнар.